Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучыларым. Минем каналга язучылар саны арта бара. Бүгенгесе көндә минем подписчикларым 1000-нән артты. Рәхмәт сезгә үзегезнең игътибарыгыз өчен, рәхмәт миңа язган хатларыгыз өчен. Мин WhatsApp ашада сездән бик күп хатлар алдым, контактка да язучылар күбәйде. Мин сездән тагын да көтеп калам хатларыгызны, үзегезнең хатирәләрне, нәсихәтләрне, темаларыгызны алга таба да миңа тәкъдим итә аласыз. Нинди сораулар кызыксындыра? Әгәр дә сезне нинди дә булса тема кызыксындырса, бәлки нинди дә булса профессия вәкиленә, муллаларга ниндидер сорау бирәсегез килсә, сез миңа WhatsApp аша, бәлки менә каналым аша үзегезнең сорауларыгызны юллый аласыз. Алла бирсә, киләчәктә мин сезнең сорауларыгыз буенча шушы җаваплар нигезендә сюжетларда эшләрмен. Рәхмәт Мәскәүдә, Петербургта, Уфада яшәүче милләттәшләребезгә, алардан да бик күп хатлар алдым. Бүген мин сезне Түбән Камада яшәүче минем тыңлаучым Лилия апа Захитованың хаты белән таныштырасым килә. Лилия апа ул бүгенгесе көндә Түбән Кама шәһәрендә яши. Аны оныклар бар, яраткан әби дә ул, балаларның яраткан әнисе дә ул. Кызганычка каршы берничә ел элек, Лилия апа үзенең яраткан улын соңгы юлга озата, 41 яшьлек Артур Кич уйламаганда, көтмәгәндә авырып вафат була. Улымны югалту хәсрәтен бик авыр кичерәм дип яза ул. Мин Лилия апаның хатын кәгазьгә күчердем һәм шушы кәгазьдән укырмын. Тиздән больницага ятырга җыенам, 45 көнгә. Аллаһы Тәгалә бер кемгә дә балалар хәсрәтен бирмәсен ди ул. Бик ачы хәсрәт икән ул. Гомеремнең соңгы сулышына хәтле йөрәгемдә булачак ул, бу кайгы. Элек намаз кешесе булсам да, күңелемә начар уйлар килгәләде. Яшисем килмәде. Бер күрше хатыны: Лилия, алай эшләсәң, син бер вакытта да малайың белән очраша алмаячаксың бит дигәч, шул сүз мине айнытып җибәрде, дөньяга кайтарды. Зинһар, ачуланмагыз инде миңа. Кешеләр уй-хисләрен шигырь, җыр итеп язалар, шулай итеп күңелләрен җиңеләйтәләр. Миндә андый сәләт юк шул. Элек җырлый торган идем. Бар эшләгән эшем бүгенге көндә намаз һәм Коръән уку. Укырга үзлегемнән өйрәнгән идем күптән. Улым шин заводында слесарь, сварщик булып эшли иде. Алар һәр елны флюорография уза иделәр. 2018 елда июнь айында миңа килгәч, әни, нигәдер хәлем юк дип зарланды. Мин аңа кан бирергә, анализлар биреп карарга киңәш иттем. Ул бармады бугай. Май айында кыдагыйларга бәрәңге утыртырга баргач, тагын хәлем юк дип зарланды. Июньдә больничныйга китеп, шәһәр больницасына җибәрделәр. Анализларны тикшергәч, хастаханәгә дә салдылар. 10 көн ятты шәһәр больницасында. Казан шәһәренә озаттылар. Больницада 4-нче этажга менәргә хәле юк балакаемның. Бик нык илереп сорагач, ялынгач кына грузовой лифт белән 4-нче этажга менгереп куйганнар. 10 көн шикәрен төшергәннәр. Эштән тишеп биопсия алганнар. 10 көннән билгеле булды результат. Шул көнне киленемне табибка чакырып китергәннәр дә улымның 4-нче стадия рак булуын хәбәр иткәннәр. Үпкәсенә су җыелган булган. Шул вакыттан тишеп үпкәдән су алырга шланг калдырганнар. Шул иртәдә киленемә шалтыратып анализ ничек дип сорадым. Җавабын ишеткәч, бөгелдем дә төштем. Оныгым йөгереп килде. Олы улым эштә иде ул көнне. Шул көнне төнге 12дә кайтып та төштеләр. Улым килә, сөйләшә, хәлен миңа сиздерәсе килми. Бу четверг иде. Иртән җомга абыйсы алып китте үзебезнең онкологка, уколлар кадарга. Кайттылар. Балакаем кыелып төшкән, миңа күтәрелеп тә карамый. Мин бераз тордым да, улым өйгә кайтып килим әле дип өйгә кайтып киттем. Яңадан ял көне генә килдем. Абыйсы дару үләннәр эзләп аптекага чыгып китте. Аны да ишертеп карадык. Бармаган җиребез булмады. Әйтәләр бит, өмет иң соңыннан гына сүнә дип. Кич киленем төнге эшкә китте.
Телефоныңны яныңда тот, үз машинаң белән бар дидем. Кичке сәгать 12 яртыда улымның хәле кинәт авырайды. Тиз генә икенче киленемә шалтыраттым. Ничектер улымның кулыннан тотып карыйсым килде. Сискәнеп китте. Улым, китәсең бит, калдырасың бит дим. Ач күзләреңне дим. Кап-кара, шымырт кебек күзләрен ачты да, әни, все, диде дә күзләрен мәңгегә йомды. 16 ел флюорография снимогын карасак, үпкәнең бер ягы яп-якты, үпкәнең бер илешендә су җыела башлаган булган. 1917 елда РФС осмотр булган вакытта үпкәнең 2 илешендә су. Әгәр дә шул флюорографияны фтизиатр, кем шул сүрәтләрне карый торган врач үз вакытында караган булса, улым терелә ала иде бит. Миңа шул табиб янына барырга киңәш итәләр. Ничек барыйм? Йөрәгем эзелә, йөрәгемнең хәле юк, йыгылырмын дип куркам. Хөрмәтле тыңлаучылар, һәрберегезгә дә сәламәтлек телим. Иртән намаздан соң балконга чыгам да, айга карап йылыйм, теләкләремне телим. Балакаем Артурыма 3 яшь иде. Шул кечкенәдән ялгыз үстердем бит мин аны. Мине ташлап китәр диеп башыма да килмәде. Ул мине күмәргә, җыештырырга тиеш иде бит. Ничек хәлең диеп сорамагыз. Төгәл итеп барыбер әйтә алмам. Баласын югалткан ана элеккечә яши алыр микән яңадан? Йылама дип сүз әйтмәгез миңа. Яшьләр сорап тормый, тамалар. Шыбыр-шыбыр яңгыр яуган төсле битем буйлап йыргаланып агалар. Сабыр бул дип әйтмәгез сез миңа. Сабыр канатлары сындылар. Айлар түгел, минутлар да миңа мәңгелек булып тоела. Сагынасыңмы диеп тә сорамагыз. Ташлап китте балам еракка. Сез әйтегез миңа, аңлатыгыз. Бу хәсрәткә ничек чыдарга? Сагынамын балам, бик сагынам. Һич аңлатып булмый хәлемне. Мин түгел, син мине озатырга тиеш идең, түгелме?